Дарья Санчин дач. Созвездие йылдызлык лагерында ял итүче каратэче малайлар кызларның һәр иртәсе каты күнекмәләреннән башлана. Федерациянең иң яхшы 35 спортчысы киләсе ярышлар сезонына әзерләнә. 14 елга якын Зәйнең яшь каратистлары тренерлары Алексей Ревин кул астында биредә ялда итә физик әзерлекләрен дә ныгыта. Готовимся к предстоящему сезону, который у нас уже начинается в сентябре, поэтому лагерь Созвездие – это такая очень сильная, мощная база, которую дети получают. Они заряжаются здесь энергетикой, набирают физические качества. Ну и самые лучшие ребята, наша организация, нашего отделения, нашей федерации сегодня находятся здесь. Бары даими шөгыльләнүнең генә югары нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин булуын яхшы белә балалар. 5 мәртәбә Татарстан чемпионы, 3 тапкыр Идел буе федераль округы җиңүчесе һәм башка бик күп исемнәргә лаек булган Виталий Бочкаров та биредә. Мы тренируемся, также принимаем активное участие во всех мероприятиях в этом лагере. Все очень нравится. Тренировка проходит отлично. Һава торышының нинди булуына карамастан спортчыларның күнекмәләре вакытында уза. Тренировкалардан кала алар гадәти лагерь тормышы белән яшиләр. Анда узучы чараларда актив катнашалар. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.